Тиздән 13 сентябрьдә республикабыз президентын сайлау көне. Гаять җаваплы вакыйга. Иң мөһим сорау: булачак президентыбыз нинди сифатларга ия булырга тиеш? Минем фикеремчә, ул халыкка таянып эш итүче, җаваплы, тәҗрибәле һәм барлык хакимият органнарының килешеп эшләвен оештырып, иң катлаулы мәсьәләләрне хәл итә ала торган шәхес булырга тиеш. Моның ачык мисалы республикабызның хәзерге президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Нефт химиясе, машина төзү, авыл хуҗалыгы һәм башка күп кенә тармакларның тотрыклы үсеше нәтиҗәсендә республика инвестицияләр җәлеп итүдә алда бара. Рөстәм Нургали улы командасы Татарстан кешеләренең көн күрешен яхшырту өчен кирәкле төп юнәлешләр буенча эш итә. Президентның социаль программалары бик күп өлкәләргә кагыла. Торак төзү, күп балалы һәм яшь гаиләләргә, өлкән буынга һәм мохтаҗларга ярдәм итү, мәктәпләр, балалар бакчалары һәм авыл клублары салу, беренчел медицина ярдәме күрсәтү, спорт корылмалары шелтәрен киңәйтү, шәһәр ишегалларын төзекләндерү һәм башкалар. Аерым игътибар мәгариф үсешенә, яшьләребезнең иҗади мөмкинлекләрен гамәлгә ашыру өчен шартлар тудыруда. Республикада күп телле белем бирү комплексларын булдыру бу юнәлештә өметле адым. Татарстанда яшәүче һәр халыкка үз гореф-гадәтләрен, туган телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү өстендә эзлекле эш дәвам итә. Миннән еш кына: сез үз дәвамчыгыз Рөстәм Миңнеханов эшеннән канәгатьме дип сорыйлар. Җавап бирәм: мин канәгать. 20 елның 13 сентябрендә без республика сайлаучылары үз тавышларыбызны бердәм рәвештә иң лаеклы кандидатка бирербез дип ышанам.